Отчет сессиясында район башлыгы Альберт Хужин узган елгы эшчәнлеккә анализ ясады. Җирлегебездә 4 ир инвестор һәм 61 крестьян фермер хуҗалыгы эшли. Еллык тулай продукция 4,1 миллиард сум тәшкил итә. Узган ел белән чагыштырганда кимрәк, сәбәбе дә һәркемгә мәгълүм. Аномаль һава торышы тәэсире. Шуңа карамастан елына күрә уңыш начар булмады. Район хуҗалыкларында 5240 мөгезле терлек исәпләнә. 2023 елда 27 мең тонна сөт җитештерелгән. Сөт җитештерү узган ел белән чагыштырганда 33%-ка арткан. 7119 тонна ит җитештерелгән, аның 90% кышчылык продукциясе. Без кеше һәм урта эшкуарлыкны актив үстерәбез. Эшкуарлыкның тулай территориаль продукттагы өлеше 40,6%. Район территориясендә 484 кеше һәм урта эшмәкәрлек субъекты теркәлгән. Шуларның 385 шәхси эшкуар һәм 99 юридик зат. Бу секторда 2565 кеше эшли. Район башлыгы инфраструктура объектларын төзү һәм ремонтлау, сәламәтлек, мәгариф, яшьләр сәясәте һәм башка өлкәләрдәге эшчәнлеккә дә анализ ясады. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лидия Хәбибуллина мәгариф хезмәткәрләренең уңышлары турында сөйләде. Рус Шуган авыл җирлеге башлыгы Альбина Басорина шуганлыларның районның социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше буенча хисап тотты. Җирлектә гамәлгә куелган хөкүмәт программаларына тукталды. Бары тик 9 бала 200 балга бердәм дәүләт имтихан тапшырды. Шул баланың берсе безнең Мөслим мәктәбендә укый. Бердәм дәүләт имтиханын 7 фәннән югарырак күрсәткечләргә бирде чыгарылыш сыйныф укучылары. Бу елдан да мин шушы сыйфат тагын да яхшы булыр, бу күрсәткечләр тагын да яхшыр дип ышанам, чөнки мәгариф системасы тотрыклы эшли. Иҗтимагый сәяси хәл тотыруклы дип бәяләнә. Сәнәгать үсеше буенча берникадәр кимү бар, диде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов. Кунак Мөслим районының сөт җитештерү буенча беренче тапкыр республикада беренче бишлеккә керүенә дә сөенүен белдерде. Районда кече эшмәкәрлек субъектларының артуын билгеләп үтте. Сәламәтлек саклау юнәлешендә эшне көчәйтергә кирәклегенә басым ясады. Үлем чиракларын 1000 кешегә күчереп санаганда сездә республика күрсәткеченнән 1,5 тапкыр зуррак. Шуңа күрә 39-нчы урын бирәләр сәламәтлек буенча кайгыртуны. Кеше гомере, кеше язмышы, аның исәнлеге бик зур кыйммәт, бик зур кыйммәт. Һәм дәүләткә дә бик кыйммәткә төшә. Авыру кеше. Шуңа күрә киләчәктә кеше язмышы, кеше гомеренә кадерлерәк карау кирәк дип әйтәм. Кунак хәрби операциядә катнашучыларга даими төстә гуманитар ярдәм оештырган өчен рәхмәт җиткерде. Бер төркем райондашыбызга дәүләт бүләкләрен тапшырды. Күңел халәте, дөнья тормышка мөнәсәбәте буенча бик җанлы, милли яктан һәм рухи яктан үзенә бер сәламәт кыйбла эзләп, шуңа омтылып яши торган шундый район күз алдына килә. Дөрес, халык белән көндәлек бик тыгыз һәр даим эшләп торган таләп итә торган әйбер. Гомумән халыкның үзенең тормыш яшәү рәвешенә үзе җаваплы булып һәм аны үзе камилләштерә баруга тартылган менә шундый бер динамик халәт. Марат Әхмәтов Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә узган парламент дәресендә дә катнашты. Кунак балаларны илдәге вазгыять белән таныштырды. Республиканың социаль-икътисади үсеше турында сөйләде, балаларның сорауларына җавап бирде. Балалар Марат Әхмәтовның яраткан җыры белән депутат булу, авылларны саклап калу өчен нишләргә кирәк дип кызыксынды. Бар авыл җанлы кешеләрдә, җаны тәне белән авылга, бар хәтта гомер яшәп авылга кайтып төпләнеп, анда яшәп ятучылар да. Әмма ләкин бик борчылам, бүген көндә бөтен авылларны саклап булмас. Һич юк инде районда берничә үзәк авылларны сакларга дигән шундый күңелемдә шундый бурыч максат йөри. Аның өчен әлбәттә бик зур күләмле ил программасы кирәк. Кунак мизгел яшьләр үзәгендә булып, аның эшчәнлеге белән дә танышты. Холодный драйв төркеме чыгышын тыңлады. Татарстан Республикасы Татарча көрәш федерациясе рәисе буларак спорт мәктәбенең көрәш секциясендә шөгыльләнүчеләр белән очрашып, егетләрнең гызырын тыңлады. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.